Мөслим урта мәктәбе һәр чарада актив катнаша. Сәламәтлек акциясе да искәрмә булмады. Укучылар иртәнге гимнастикага чыкты. Укытучылар белән берлектә әзерләнгән флешмоб һәркемгә күтәренке кәеф бүләк итте. Бүген бөтен дөнья сәламәтлек көне һәм инде без мәктәбебез белән зарядка, иртәнге зарядкага чыктык. Инде биючеләребез, безнең хореография коллектив бар. Алар да инде укучыларыбызны дәртләндереп, иртән үк без зарядкага чыгабыз дип мотор итеп, шушы көнне уздырырга алар да булыштылар. Без үзебезнең мәктәп белән сәламәт яшәү рәвешен ел сайын алып барабыз, ел сайын зарядкалар ясыйбыз. Мин сәламәт яшәү рәвешен сайлыйм, чөнки безнең киләчәгебез үзебезнең кулда. Әгәр дә без сәламәт яшәү рәвешен алып барсак, без киләчәктә дә уңышлы кешеләр булырбыз дип өметләнеп калам. Иртәнге зарядкадан соң укучылар сәламәтлек дәресенә үз сыйныфларына таралыштылар. Класс сәгатьләрендә сүз тәмәке тарту, спиртлы эчемлекләр, наркотиклар куллануның зыяны турында барды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.